Районыбызның тере хәзинәсе. Моннан 82 ел элек Октябрь колхозчысы буларак нәшер ителә башлап, чорларга бәйле рәвештә исеме үзгәртелсә дә, үз кыйбласына тугры калган Дуслык, Дружба, Туслах газетасы кичә туган көнен билгеләп үтте. Бүген газетаның 10.385 саны дөнья күрде. Халкыбызга дөрес һәм объектив мәгълүмат җиткерүне үзенең төп бурычы дип санап, үз эшчәнлеген шул юнәлештә алып барган Дуслык, Дружба, Туслах газетасының бүген дә үз йөзе, үз сүзе һәм үз укучысы бар. Бүгенге көндә мин үзебезнең коллективны, безгә устаз була белгән ветераннарыбызны, яшь хәбәрчеләребезне, эшче хәбәрчеләребезне, укучыларыбызны бөтенсендә бәйрәм белән котлыйм. Безнең өчен ул эш кенә булса да бәйрәм, җанга якын, күңелгә ятышлы бәйрәм. Чөнки без алар ярдәме белән, сезнең безнең ярдәм белән район тарихын теркәп барабыз. Һәм ул еллар үткәч тә аны саклый торган, буыннан буынга җиткерә торган алыштырыксыз басма. Өч телдә нәшер ителүче газета халыклар арасындагы дуслыкны ныгытуда ышанычлы чыганак булып хезмәт итә. Газета битләрендә төрле яшьтәге кешеләр өчен махсус сәхифәләр бар. Шуңа күрә дә аны аксакаллар да, урта һәм яшь буын кешеләр дә кызыксынып укый. Дуслык газетасын ел сайын яздырып алабыз. Яратып укыйбыз аны. Бөтен нәрсә әйбәт, Аллага шөкер. Исән-сау яшәргә насыйп булсын. Митлектәрегез бар газетага. Яхшы. Тормыш турында күбрәк язсыннар. Яшьләр турында. Мәгълүмати технологияләр гасыры дип аталган бүгенге чорда газетаның үз сайты, электрон версиясе бар. Газета хакимият органнарына халкыбызның уй-фикерләрен, бершу мәшәкатьләрен үз вакытында җиткереп торырга, аларга көндәлек эшләрендә таяныч булырга тырыша. Дуслык газетасын без бик яратабыз, чөнки бөтен белдерүләр, бөтен яңалыклар районда нинди хәбәрләр виш белеп торабыз. Шуның өчен бөтенесенә тәкъдим итәм, укыгыз и, конечно же, Дуслыкның юбилее, шуның өчен котлыйбыз. Исән-сау булыгыз, дальше и уңышлар сезгә.